Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Камсагаты тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы профессор, педагогика фәннәре докторы, Россия һәм Татарстанның атказанган укытучысы Васил Гайфуллин. Васил Габдуллович, исәнмесез. Исәнмесез. Васил абый, сез гомерегез буе балалар укыткан, балалар тәрбияләгән кеше. Сез гади укытучыдан мәгариф министры дәрәҗәсенә ирешкән, гади студенттан фәннәр докторы булган кеше. Менә әйтәләр бит, кай вакытта җырчы булыр өчен, анда шагыйрь, язучы булыр өчен табигатьтән бирелгән, Аллаһ Тәгаләдән дип әйтик инде, бу очракта бирелгән талант кирәк дип. Ә менә мөгаллим, укытучы, педагог булыр өчен тумыштан нинди дә булса сәләтнең булуы ул шарт булып тора аламы? Сорау кызыклы. Әлбәттә шарты бардыр. Педагог, укытучы ул теләсә кем дәрескә кереп, бер дигән дәрес биреп чыгу, бу инде тормышка ашмый торган хәл. Аның төрле юллары бардыр инде. Ләкин безнең чорда педагог булырга тиеш баланы мәктәп укытучылары ничектер ишкә тарта башлыйлар. Ниндидер эш бирәләр, балалар белән эшләү бурычын куялар. Ниндидер максат белән эшләнгән эш үзенең нәтиҗәләрен бирә. Әкренләп бала укучы мәктәптә укыганда ук балалар белән эшләү күнекмәләренә ияләнә башлый. Менә без укыган чорда шундый бар иде. Һәм без әле, мин хәтерлим, педагогия институтының һәрбер факультетына, һәрбер группасына мәктәпләр белән бәйләнештә ту максаты куелды. Казан дәүләт педагогия институтында шундый максат белән эшләдек. Мисал өчен без Балтас районының бер мәктәбе белән бәйләнештә тордык. Казан шәһәренең бер мәктәбе белән бәйләнештә тордык. Алардагы чараларга катнаштык. Студентлар белән укучыларны аралаштырып, ниндидер шундый мөмкинлекләр булдырдык. Булай эшләгәндә укытучы булуның башлангыч чорында нәтиҗәсе була. Васил Габдуллович, менә бүгенге шартларда дип әйтик, әйеме, менә бердәм дәүләт имтиханы шартларында яңа гына мәктәпне бетергән укучының аның педагогик юнәлешендә сәләте бармы, юкмы, аны ничек ачыкларга? Бүгенгендә югары уку йортларының мөмкинлекләре ни дәрәҗәдә микән менә сайлап алырга шушындый укучыларны? Кызганычка каршы, БДИның бу юнәлештә уңайлы ягы юк. БДИны тапшырган бала нәрсәгә әзерләнә? Куелган сорауларга ятланган җавап. Логик фикерләү мәсьәләсе бөтенләй төшеп кала. Уйлап әйтәме бу моны, уйламый әйтәме, ятланган фикерме бу, кагыйдәме бу, шуны гына кабатлыймы? Укытучы белән эшләми бит. Машинага җавап бирә. Машина моны белми. Һәм без баланың нинди сәләтләргә ия булганын белмибез. Кызганычка каршы, хәзер бу юл белән укытучы сайлау, абитуриент сайлау, укырга керүче студентларны җыю уңышлы түгел. Шулай да менә кайбер югары уку йортларында, кайбер белгечлекләрдә ничектер менә үзләренең өстәмә имтиханнарын саклап калдылар кебек. Ягъни барбер ниндидер бер үзләренә укучыларны алганда специфик яктан тикшерү уздыралар. Ансы шулай, ул музыкальный инструментар белән эшли белүне тикшерү. Җырчы алсалар, җырга сәләте бармы, моның юкмы, тавышын карап-карау тикшерү бар. Ләкин кызганычка каршы, мисал өчен без физматта гомер буе физика, математика фәннәреннән имтихан алып, аларның укырга сәләте бармы, юкмы икәнен тикшерә идек. Бүген тикшереп булмый. Юк андый мөмкинлек. Без әле кабат менә бу темага әйләнеп кайтарбыз, әңгәмә бар шунда. Хәзер менә минем Совет чорындагы бер мәкалне әйтемне искә төшерәсем килә. Ул вакытта бик иш әйтәләр, кадрлар барысында хәл итә дип. Менә бу нисбәттән сезнең
Үз чорында Ленинград Герцен исемендәге Ленинградтагы педагогия институтында аспирантурада укып йөргәндәге бер истәлеклегезне укып китәсе килә. Булай башланам. Башкортстан хөкүмәте Ленинград дәүләт педагогия институтына ел сайын договор буенча 30лап студент җибәрә. Алар бу институтны тәмамлап үзләренә кайталар һәм югары квалификацияле белгеч буларак башкорт мәгарифен алга җибәрәләр. Башкортлар йоклап ятмыйлар. Милләтне алга җибәрүнең барлык юлларын да файдаланалар. Менә бу безнең инде күрше республикада яшәүче кардәш милләттәшләребезнең менә шундый бу милләт мәсьәләсендә сез уяу булуын исәпкә алдыгызмы? Без бу вакытта нишләдек? Әллә без йоклаган идекме? Бу әйберне мин кызыксыну белән дә, кызыгу белән дә, соклану белән дә искалам. Чөнки 30 баласын һәр елны Башкортстан хөкүмәте Ленинград пединститутының төрле факультетларына тарата. Алар хезмәттә дә укый, тарих бүлегендә дә укый, рус бүлегендә дә укый, чит телендә дә укый. 30 бала тәрбияләнә. Һәр елны тәрбияләнеп кайта Башкортстанга. Бездән дә мөмкинлек булгандыр моны эшләргә. Ленинград пединституты мондый мөмкинлекләрне бөтен өлкәләргә дә бирә иде. Аларда төньяк халыкларын җыеп укыту да бар, ерак көнчыгыш халыкларын җыеп укыту да бар. Чит илләрдән китереп укыту да бар. Һәм мондай бер, димәк, Башкортстан моны бик матур файдаланды. Бездән булмады ул. Мин үзем бу әйбернең безнекеләрнең эшләмәвенә бик ялап яшадым. Әйбәт әйбер түгел. Файдалану кирәк иде моны. Әле бит сезнең биографияга күз салсак, сезгә бит әле мәсәлән шушында аспирантурага укырга барам дигәчтән инде менә теге каршылыклар белән очрашырга туры килә. Ягъни инде фәнгә, мәгарифкә омтылган кешегә дә шундый каршылык белән очрашу, ул үзеннән үзе теге фән белән кызыксынуга игътибар шулкадәр берникадәр кимрәк булды микән дигән сорау туа. Урындагы җитәкчеләрнең акылы җитеп бетмәү дип кенә уйлыйм мин. Авылдан килеп, бер татар малае Ленинградта зур конкурсны узып, аспирантурага кергән, укырга сәләте барлыгын исбатлаган. Шунда урында каршы киләләр. Җибәрмибез, безгә монда кеше кирәк, монда кеше кирәк, укытучы кирәк, фәлән кирәк. Зафрана идем мин ул вакытта. Зафрана каян табибыз синең урынга? Юк, бармыйсың. Ләкин мин тырыштым, Казанга барып, Махмутовка кирдем, аңлаттым мәсьәләне. Ул обком каршына куйды, обком мәсьәләне аңлап, дөрес юнәлеш бирде һәм урынлы, вакытлы күрсәтмәсен бирде. Мин укырга киттем. Тамамлап чыктым. 18 кеше имтихан бирдек, шуннан 2 кешене алдылар. 2-нең берсе мин идем. Бүтән бу бит инде бүтән союз буенча. Союз буенча. Шул вакытында тамамлап, срогыннан иртәт яклап, мин Казанга эшкә кайттым. Һәм рәхәтләндереп эшләдек. Ленинградта алган белемнәрне мин бик урынлы, вакытлы кулландым. Асыл Габдуллович, менә яңадан бердәм дәүләт имтиханына кайтыйк әле. Бу система кертелгәченнән сез менә бу бердәм дәүләт имтиханына бик сак караган кешеләрнең берсе үз чорында, сак кына түгел, хәтта ничектер менә каршы позициядә дип әйтеп булган кешеләрнең берсе. Әйтегез әле, ул чорларда әле сез кире элеккеге системаны кайтару фикере белән дә чыгыш ясаган булгансыз. Моңа кайту мөмкинме инде бүгенге көндә, әллә инде юл үзелгәнме кире якка? Юл әле үзелеп бетмәгән иде. Бездә инде бит кинәт кенә бөтен союзга кертмәделәр. Аерым эксперименталь районнар билгеләнде, аерым мәктәпләр билгеләнде, тикшерделәр, сынадылар. Беренче чиратта ул бик күңелле бер кебек иде. Без чит илләрдәге шушындый практика барын белеп, кызга идек. Карале нинди юл белән эшләйләр. Монда бит блатной кирип китү мөмкинлеге бетә. Һәм үзенең белеме аркасын белән генә кирип укый башлаячак балалар дип шундый бер өмет бар име? Өмет белән яшәдек. Ләкин килеп керү белән үзенең уңаягы белән тискәре якларын да күрсәтте. Сораулар матур куелмый. Балалар
ның җавабы белсә дә белмәсә дә җавап биреп туры килүе мөмкин. Әйе. Белмәгән килеш туры килсә, бу инде бит дөрес керми. Менә шушындый әйберләр уңышсыз яклары белән килеп керде дә. Хәзерге көндә дә егының уңышлы үтүенә мин шикләнәм. Аңа төрле юллар табып, мөмкинлекләрен ачып, керәсе килгән кеше шуның үзенең белем җитмәсә дә керә ала торган юлларын да таптылар, кирәк кешеләр. Ни өчен без бердәм дәүләт имтиханын, аның бит үз чорында мөмкинлеге бар иде, татар мәктәпләрен бетергән балаларга бу имтиханнарны татар телендә тапшыру мөмкинлеге. Без нәрсәне эшләп җиткермәдек. Менә без бүгенге көндә ата-аналарны инде бик гаеплибез, ни өчен алар балаларын күбрәк рус телле классларга, рус мәктәпләренә бирәләр. Чөнки иң беренче монда сәбәбе бердәм дәүләт имтиханын рус телендә тапшырырга кирәк. Мөмкинлек бар идеме безнең чыннан да? Мөмкинлек бар иде. Ни өчен эшләмәдек без аны? Чөнки безнең улларда конституциябыз бар, Татарстан конституциясе, Россия конституциясе бар, СССР конституциясе бар, барысы да бар бит әле. Димәк, монда балалар үз ана телендә укый ала, белемнәрен үз ана телендә тапшыра ала дигән шундый закончалык бар иде. Һәм моңа безнең олы иттереп каршы килеп җитмәде. Мин олрак абзыйларга кирип карадым бу мәсьәләдә. Москва белмей башламый, Москва белеп эшли, Москва чит телләр тәҗрибәсен куллана, һәм башка шундый сүзләр белән көрәшү мөмкинлеген файдаланмадык. Мөмкинлек бар иде. Рус педагогы галим Константин Ушинскийның әйткән шундый сүзләре бар. Һәр бала үз ана телендә белем һәм тәрбия алырга тиеш. Әйе. Зур галим бу сүзләрне инде юкка гына әйтмәгәндер. Моның нигезендә, асылында сез нәрсә күрәсез? Асылында дөнья тәҗрибәсе ята. Бөтен дөньяда һәр халык үзенең баласын үз ана телендә укыта. Чуашлар чуаш телендә, Кытайлар Кытай телендә, немецлар немец телендә, французлар француз телендә. Руслар да шулай итәргә тырыша. Без дә шулай итәргә тырышып, барысын да булдырыла идек, һәм бу дөнья тәҗрибәсе бер кеше тарафыннан да каршы килә торган әйбер түгел. Шушы әйбергә каты иттереп көрәшү җитмәде безнең вакытында. Шуңа көрәшкән булсак, без җиңеп чыгар идек. Шактый әйберләргә ирештек бит без ул чорларда. Көрәшкән әйберләрнең кайберләре уңышка да иреште бит. Һәм менә бу әйберне без үзебез ышкындырдык. Башка күршеләргә дә мөрәҗәгать итә ала идек. Дөнья практикасына да, дөнья җәмәгатьчелегенә дә чыга ала идек. Һәм үзебезне яклауга ирешә ала идек. Тырышу җитмәде. 2004 елда булган бер әңгәмәгездә монда милли мәгарифнең бер урында таптанып торуы, берникадәр артка чигелеше турында сүз чыкканда, гаеп кемдә, кимчилек кайсы яктан дигән сорауга сез булай дип җавап бирәсез. Бу хәлләргә Мәскәү гаепле түгел. Эшләмәгән эшне Мәскәүгә сылтап калдыру булдыксызлар шөгыле дигәнсез. Менә татар теле тирәсендә килеп туган менә бу соңгы еллардагы вазгыятьтә дә Асыл без үзебез генә гаеплеме? Бу инде катлаулай бер. Ләкин һәр бер җирдә дә, һәр өлкәдә дә үзенең юнәлеше бар, закончалыгы бар, электән килгән тәҗрибәсе бар. Без бит күреп торабыз, чит илләрдә ничек эшлиләр. Шул чит ил практикасын үзебездә куллануны мәҗбүр итеп куярга, олы итеп тавыш чыгарга кирәк иде. Олы иттереп бәләкәй чыгару белән генә булмый. Менә шулай эшләгәндә без максатыбызга ирешә ала идек. 1997 елда Казан утлары журналында басылган интервью сезнең белән. Бүген барлык укучыларның 90% татар телен атнасына 3-5 сәгать укый дигәнсез. Хәзер инде бүгенге шартларда бу процентларның ни дәрәҗәдә калганын мин үзем дә төгәл генә әйтә алмыйм. Һәр хәлдә 90% түгелдер. Без нәрсәдә ялгыштык? Без нәрсәне эшләп җиткермәдек? Менә шушы күрсәткечләрдән без түбән төшү. Татар телен без бөтен балаларга да керттек.
татар теле татар баласына гына түгел. Урыс баласы да, немец баласы да, чуваш баласы да, Россиядә, СССРда яшәгән барсына да кеттек. Минемчә, артыгында бүгеп ташладык кебек. Артыграк сәгатендә кертеп җибәрдек кебек. Һәм тагы икенче кимчелек, матур иттереп методик ярдәмлекләр, дәреслекләр, эштәлекле, тирән аңлаешлы һәм мөмкинлекләрне бөтен балаларның да мөмкинлегеннән чыгып өйрәнерлек матур дәреслекләр төзей алмадык. Менә шулар булмау аркасында кайбер тавышлар килеп чыккалады. Менә шул тавышлар улыга китте. Шуңа безнең матур гына иттереп, тиешле сәгатен генә калдырып, һәм матур дәреслекләр белән тиешле дәрәҗәдәге белемле укытучылар тәрбияләү белән бу мәсьәләне җиңеп чыга алайдык. Нишләптер тырышу җитмәде. Васил абый, менә бүгенге көндә татар телен саклау, үстерү юнәлешендә без бик күп төрле тәкъдимнәрне ишетәбез, күп төрле фикерләрне ишетәбез. Әйтегез әле, менә гомум Россия масштабында дип әйтик, татар телендә, үз ана телендә сөйләшүчеләрне без ничек итеп арттыра алабыз? Әллә инде безнең бу мәсьәләдә без инде соңга калдыкмы? Сезнең нинди дә булса киңәшегез бармы бу юнәлештә? Бик матур гына әйттереп, татар халкын үсешенең стратегиясе дигән зур программага кирешеп карадык. Менә монда шушы әйберне матур итеп җиңү юллары күренгәләде. Күренде. Шактый җирләрдә шушыны әйттеләр. Тегеләй әйтик, булай әйтик, булай булса, булай булса, булай булса дип. Ләкин нишләптер ул юлларында токталып торабыз бит әле без. Стратегияне бөтенләй оныттык. Юк хәзер стратегия. Шушындай юл белән барганда, һәм минемчә безнең Милли шура рәисе, Татарстан хөкүмәтенең вице-премьеры җитәкчелегендәге Милли шура күп кенә өлкәләрдә очрашулар оештыра, төрле чаралар уздыралар. Һәм шунда татарча сөйләшү, татар милләтенең үз теленең үсеше кирәклеге турында шактый сүзләр дә сөйләнелә. Менә булар минемчә файдалы әйберләр. Шушындай юллар бөтен өлкәләрдә дә шушыны чын татарның үз теле булырга тиешлеген без исбатлап күрсәтергә тиеш. Бу бит инде көн сайын диярлек менә шулай телгә керә торган тема инде, ул мәк күтәрелеп ала. Кай вакыт мин уйлап куям да, монсы инде минем шәхсән фикерем. Әгәр дә без, мәсәлән, шул ук балаларыбызның кичкенәдән ана телендә сөйләшүләрен теләсәк, Россия масштабында дип әйтик инде, әйеме? Bütün нәрсә бит менә мәктәпкә барып терәлә. Әгәр дә ул татар мәктәпләре яшәп сакланып килгән булса, бәлки бүгенге көндә монда юк без аяныш хәлгә төшмәгәндә булыр идек. Ни өчен әйтәм, менә безнең тапшыруга килгән кайбер мәртәбәле кунакларның да үзләренең туган яклары, балачаклары турында сөйләгәндә, шул ук булмасын Чиләбе өлкәсеннән, башка өлкәләрдән, мин фәләненче елда Чиләбе өлкәсеннән да 10 сыйныфны татар телендә укыдым дип әйтә. Бүгенге көндә бит 10 сыйныф түгел, бер сыйныфны да укучылар балаларыбыз юк татар телендә. Бу бит бик күп төрле фактларга бәйле. Без ирекле, мөстәкыйль хөкүмәт түгел. Безнең үзебез законны чыгарып, законны язып, шушыны үтисең дип команда бирергә хокукыбызда җитеп бетми кайбер очракта. Шуңа күрә бүген инде мөмкин кадәр мөмкин булганның барсын да файдаланып сакларга гына кирәк. Үйдә татарча сөйләшергә кирәк, бер-берең белән татарча сөйләшергә кирәк, татарча язышырга кирәк, әдәбият укырга кирәк, газетлар чыгарга кирәк, журналлар чыгарга кирәк, шуларны укырга кирәк. Һәм шулай итеп үзеңнең телең барын, әдәби телең барын исбатларга һәм дәвам итәргә кирәк. Башкача мөмкин түгел. Бу инде үзеннән үзе, менә әгәр дә шулай без үзебез алынып башкару, ул бит инде милли үзаңга бәйләнгән. Шулай бит. Менә безнең бүгенге көндә татарның милли үзаңы, сез аны ничек бәялисез һәм менә бәйсезлек турында декларация кабул ителеп йөргән 90нчы еллардагы татарның милли үз аңы белән бүгенгесен чагыштырып буламы һәм алар үлчәү тәлинкәсендә кайсы үстен чыгар? Кызганычка каршы, үлчәү тәлинкәсендә татар халкының 90нчы еллардагы барлыкка килгән
кузгалган, үсеш алган үзаңы хәзер икенче дәрәҗәдә. Халыкның бик күбесе пассивлашты. Элекке актив халык юк. Ирек мәйданына йөзәрләгән мең халык җыела. Анда халыкның икешеге булмады. Хәзер мероприятие уздырып кара, син бер төрле чара уздырып кара. Җыясың мондай халыкны. Җыю гына түгел, әле бит әле рөхсәт алырга. Рөхсәт. Шуңа күрә төрле юллар белән өстән кысу дигән бер бик көчәйде. Өстән кысу бар. Моны инде турдан-тура әйтергә хакыбыз бар, өстән кысалар. Һәм шул юл белән халыкның үзаңының түбәнәюенә дә килә, һәм китерәләр дә. Каршы туру кирәк, һаман каршы торыйк. Һаман каршы торыйк. Каршы туру дигәндә, Васил абый, сез нинди кешеләрне күз уңында тотасыз? Гомумән халыкны, мәсәлән, 90нчы елларда безнең флагман алгы сызыкта милли хәрәкәт лидерлары булды, татар иҗтимагый үзәге булды. Бүгенге көндә менә шушы берләштерүче буларак кем алгы сызыкта булырга тиеш дип уйлыйсыз? Кем нинди урында эшләвенә карамастан, үзенең урыны бар, урыныннан файдаланалар. Мисал өчен, Мәгариф министры булып эшләгән чорда 91нче елны без бүтән Татарстанда яшәүче балаларга да татар телен өйрәнүне керттек. Андый бер югы безнең тарихта. Бүтән халыкка да керттек. Бүтән балада татарча укыды. Шикләнеп җирдек, моңа бик каты тавыш чыкмаса ярар инде. Ныклырак башланды бугай, катырак коелды бугай дигән сүзне уйлабрак җирдек, ләкин бер кеше дә каршы килмәде. Еврей баласы да укыды, татарча, урыс баласы да укыды, һәм менә дигән итеп укый башладылар. Шуллыда менә дигән итеп татар классларында укыган бала татар теле укытучысы булырга, укырга барырга кадәр шундый фактлар да бар. Шундый берне димәк башладык, курыкмадык. Бүген дә курыкмаска кирәк. Һәркемнең үз урыны бар. Район җитәкчесенең үз урыны, Мәгариф бүлеге җитәкчесенең үз урыны, мәктәп директорының үз урыны, класс җитәкчесенең үз урыны, укытучының үз урыны һәм ата-ананың да үз урыны. Менә шулар барса да үзенең урынын белеп, шушы юнәлештә ныклы хәрәкәт кирәк. Сез инде менә берникадәр әйтеп киттегез, Мәгариф министры булып эшләгән чорларны. Әйтергә кирәк, бу 1990нчы еллар башында сез менә шушы республика өчен, илдәге ил өчен гаять катлаулы чорда менә шушы вазифага керештегез. Әйтергә кирәк, бер яктан минем уйлавымча сезгә эшләргә уңайлы да иде һәм уңайсыз да иде. Ни өчен уңайсыз? Чөнки күп нәрсәне яңадан башларга кирәк булды. Ягъни ак биттән ак кагазга беренче хәрефләрне тезгән кебек. Уңайлы ягы дигәндә, барбер ул чорда без Мәскәүдән күбрәк мөстәкыйлрәк мондагы оештыру мәсьәләләрен алардан рөхсәт алмыйча гына үзебез башкардык. Шул яктан, шул сәбәпле менә сез әйтеп киткән күп санлы безнең татар мәктәпләре, гимназиялар, лицейлар ачылды, югары уку йортларында татарча укый торган төркемнәр барлыкка килде. Һәм шул елларда, түгелрәк әйтсәк, инде бу 1991нче елда ялгышмасам, Татарстанның милли мәгариф концепциясе эшләнде һәм ул расланды. Менә шушы милли мәгариф концепциясе, шушы документтан бүгенге көндә нәрсә калды? Милли мәгарифне үстерү программасы бездә гомергә аңыбызда яшәде. Менә мисал өчен минем үземдә ул гомер буе яшәде. Мин башлангычта татарча укыдым, 7 ел татарча укыдым. Педучилищеда татарча укыдым. Пединститутта татар бүлегендә укыдым. Татар бүлекләре бар иде. Һәм рәхәтләндереп эшләдек татарча да, русча да. Рус классында да дәресләрне бер дигән итеп бирә идек, татар классында да. Бу әйберне эшләү димәк кешедән генә тора. Пединститутта физматтың деканы булган чакта шушы мәсьәләне алга куеп, гыйльми советка куеп, тикшердек һәм карар чыгардык. Һәр елны математика укытырга килгән балалардан 2 төркемне, физика укытучысы булырга килгән балалардан 1 төркемне татар группасы итәргә, татарча укытырга, татар мәктәбендә эшләрлек итеп чыгарырга. Һәм шуны башладык, авыр булды. Күп кенә авыл балаларда татарча укырга теләмәде. Ни өчен?
Чөнки авылга кайтасы килми, шәһәрдә каласы килә, шәһәрдә татарча укый торган мәктәп юк, чынында юк иде. Димәк, русча укырга кирәк тә рус мәктәбендә Казанда эшкә калырга. Бик тырышлык белән булса да, икешәр группаны җыеп, ел сайын 60 бала математиканы татарча укытучысы булып, татарча укырга әзерлек белән чыкты, 30 бала физиканы. Шулай итеп без һаман бардык. Бүгенге көнгә кадәр алар барды әле. Бүгенге көнгә кадәр. Менә бүгеннән инде белмим, нәрсә килеп чыгар. Чөнки безнең ректорат та моны куәтләп торды. Деканатлар һәрберсе шушы мәсьәләдә үзләренә бурыч алдылар. Матур итеп эшләп җибәрделәр. Эшләсәң була. Менә бүгенге көндә республика масштабында полилингваль мәктәпләрне булдыру идеясы дип әйтик. Ул менә шушы үзеннән үзе берничә телне белгән педагогларга ихтыяҗны арттырыр дип уйлыйбызмы? Бу әйбер бик күңелле әйбер. Безнең республикада бик матур иттереп татар төрлекле лицейлар эшләде. Алар башта берәү булды, икәү булды, өчәү булды, аннан 10-га кадәр җитте. Кызларны кында ачтык. Казанда өчәү, Чаллыда икәү, Түбән Камада, Әлмәттә, Бөгелмәдә, Азнакайда эшләделәр булар. Булар нәрсә күрсәтте? Балаларны укытканда матур иттереп, 3 телне рәхәтләндереп биреп була икән. Һәм әле мөмкин 4 телне дә өйрәтергә. Бу лицейларны тәмамлаган балалар татарча да, русча да, төрекчә дә, инглизчә дә камил сөйләштеләр. Һәм алар теләгән теләсә кайсы уку йортына барып керделәр. Безнең республикага шактый югары квалификациялы белгечләр шушы лицейларны тәмамлаучылардан килеп чыкты. Минтимер Шәрипович ул тәҗрибәне белә, аңлап йөргәндер. Каралы безнең төрек лицейлар китеп әрәм булды. Икенче төрлерәк әйбер кырыйгалы шушындай әйбер дип уйлавы мөмкин дип саныйм. Полилингвал ул инде кимендә тел белүче баланы әзерләү. Булар безгә киләчәктә бик матур кадр әзерләячәкләр. Булардан югары уку йортының теләсә кайсы бүлегенә керә алырлык балалар әзерләнеп чыгачак. Biraz арткарак чигенеп, бу урында сезнең менә министр кәнәфиегезгә килгән елларны мин biraz ассызыклап китәсем килә. Сезне бит шактый бу хезмәткә, бу вазифага күндерергә туры килә. Безнең ул вакыттагы республика җитәкчелегенә, шул ук ул вакыттагы президент Минтимер Шәймиев, премьер-министр Мөхәммәд Сабиров һәм әле ялгышмасам Югары Советның берничә комитетының берләштерелгән утырышында сезне бу вазифага инде күндермәкче булалар. Сезнең менә ахыргача кадәр дип әйтик инде бу хезмәттән, бу вазифадан карышуыгыз ул нәрсәгә бәйле иде? Сәбәпләре бар идеме аның? Сәбәпләре әллә ни юк та инде аның. Мин Мәгариф министрлыгына әлләнчә мәртәбә чакыру алдым. Махмутов та чакырды мине, кил әле эшлик. Мәгариф министрлыгында синең кебек хезмәткәр кирәк диде. Бераздан соң Иванов чакыра башлады, министр Иванов булгач, Владимир Васильевич. Миңа зам кирәк, синең төсле зам булуын телим. Бармадым. Мин зам декан идем ул вакытта. Син декан ярдәмчесенең вазифасын Мәгариф министрының урынбасары вазифасыннан күбрәк күрәсең әллә? Мин әйтәм, мин эшемне бик яратып эшлим. Рәхәтләнеп эшлибез. Күчеп йөрүне яратмыйм. Birazdan соң мине чакыра башладылар. Нигә? Мәгариф работникларының белемен күтәрү институтына ректор итеп. Аңа да бармадым. Мин әйтәм, бер дигән кеше табып бирәм сезгә, миннән генә китегез. Менә Исламшин. Шунда эшләп йөри, физика бүлеге кабинеты мөдире. Ул сез кушкан хезмәткә хәзер риза була. Чакырдылар, китте эшләп, 20 еллап эшләде. Шулай итеп мине һәр вакыт чакырып тордылар. Бармадым, чөнки мин бит инде укытучы булырга әзерләнгән. Укытучы булып эшлим, студентлар белән шул кадәр яратып эшлим. Алар да мине якын итәләр. Шуңа күрә мин эшемнән китәсем килмәгәнгә бу чорда да әйттем.
Мен енді министр болмам. Хәзер мен мөмкин булса зав кафедра булырмын да, кафедра мөдире, үземнең фәнемне югары алга алып барырмын, балаларны укытырмын, фәнни кадрлар әзерләрбез, аспирантлар белән җитәкчелек итәм. Шуннан китәс килмәгән булган шак булды. Ләкин бик күп уровеньда эшләделәр минем белән. Мөхәммәд Галәмшкә каршы килеп булмады. Бик күп эшләделәр. Низамов та йөрде, башкалар да. Мөхәммәд Галәмш әйтте, без инде үзебезнең теләк белән эшләп булмый, без партия кешесе дә бит әле. Безне партиягә нинди эшкә куша, шул эшне башкарырга тиеш, халык файдасына эшли әле. Сине шаттым мен сиңа булышырмын, әйдә бергәләп эшлик әле. Ярар алай булас дип, чыгып киттем дә киттек шундан. Васыл абый, әгәр дә менә шушы чорның дип әйтик, сәяси иҗтимагый халәтенә күз салсак, 90нчы еллар башы дип әйтик инде узган гасырның. Бу чорда бит безнең әйткәнебезчә инде милли хәрәкәтнең чәчәк аткан чоры алгысызлыкта, һәм сез министр, әлбәттә безнең бит ул чордагы күтәрелешләр, ул чордагы теге лозунгларның күбесе милли мәгариф, балаларны татарча укытырга, татар телен тагында үстергә, киң җәелдергә, нәкъ менә бу сезнең тармакка кагыла торган, сезнең тармакка яңгыр итергән сүзләр. Ул чорда инде бүгенге көндә мәрхүм Марат Мәликов, Фәүзия Бәйрәмова, Рәшит Яхфаровлар белән сезгә тыгыз мөгаләмәдә элемтәдәшләргә туры килгәндер. Әйтегез әле, алар тарафыннан менә бу тәкъдимнәр дип әйтик, кай вакытта бәлки алар шиктән тышта булгандыр. Ничек сез компромисска килә алдыгыз бу хәрәкәт белән, милли хәрәкәт белән? Марат Абдрасулович белән без бик яхшы мөнәсәбәттә идек. Мен Мөслимдә эшләгәндә Казан дәүләт пединститутының читтән торып укыту бүлегенең филиалын үзебездә Мөслимдә оештырдык без. Безнең бөтен укытучылар киләләр Мөслимгә, үзебездә зачетлар алабыз, имтиханнар алабыз, һәм безнең укытучылар Казанга китмичә генә белем алуны Мөслимдә оештырдык. Бик матур эшләдек. Килгән саен сөйләшеп китәбез, шапмат уйныйбыз, шундый күңеллек шие. Мен аның бүгешенә бик кул куйдым, бик дөрес эшлисең. Кирәк бу, безнең халыкны әллә кайчан күтәрергә кирәк. Менә синең кебек кеше килеп чыккач, чыгуына мен бик куанам. Бергәләп эшлик. Һәм мин алар әйткәнне дә көтмичә үзебезнең татар классларын ачуны, татар балалар бакчаларын ачуны үзебез оештырып җибәрдек. Һәм һәр вакыт аларның активистларына таяна идек. Аларның активистлары бар иде. Бик матурлар. Гали Юнусович Даутов бик мәгънәле, акыллы кеше. Күп янды кешеләр. Һәр районда бар идилар. Шуларга таянып без татар классларын ачканда, мәктәпләрне ачканда, шулар ярдәмендә дә таянып уңышка ирешә идек. Шул бергәләп эшләү нәтиҗәсе булды. Милләт язмышы мәктәптә диләр. Менә без бүгенге мәктәпләргә карап, без үзебезнең милләт өчен тыныч дип әйтә алабызмы? Куркырлык әйбер юк дип саныйм мин. Мәктәпләр әле үзләренең максатларына ирешәләр. Белем бирергә тырышалар, тәрбия бирергә тырышалар, ләкин тәрбия бирү мөмкинлекләре кимеде. Элек безнең мөмкинлекләр бар иде. Ни өчен кимеде ул? Менә бу урында ошыклап китәләр. Менә беренчедән укучылар өчен кагыйдәләр бар иде. Укучылар өчен кагыйдәләр 20 пункттан тора. Беренче пункты белемле һәм культуралы булыр өчен, һәм Совет хөкүмәт дәүләтенә мөмкин кадәр күбрәк файда китерү өчен тырышып белем алырга. Менә шушы бу бит инде беренче, моны һәрбер аяттан белә. Анда тәрбияле булу да керә, кешелекле булу да керә, культуралы булу, ахлак сыйфатларын булу да керә, барсы да керә. Шулар бар иде. Пионер оешмасы бар иде, октябрьләр бар иде, комсомол оешмасы бар иде, Ушком бар иде, укучылар комитеты. Укучылар комитетына инде мине 4-нче класстан укытайлый башладылар. Шул комитеттан комсомол секретарда булдым, староста булдым. Комсомол комитетының актив кешесе дә булдым, правкомның да актив кешесе. Һәм
партиешма җитәкчеләрдә булыш идем, шулардан киткән тәҗрибә һәм тәрбия дип саныйм мин моны. Күп идалар мөмкин иде. Бу әлбәттә инде Васлав теге һәркем үзенең үткәне белән горурлана һәм уларны теге күпмедер дәрәҗәдә сагынып та искә ала, сагынып та сөйли. Шулай да дөнья үзгәрә бит, тормыш та үзгәрә, дөньяга караш үзгәрә, балалар үзгәрә дип әйтәк әйеме? Менә бүген сез инде бүгенге көндә үзегез бабай кеше, шулай бит. Менә бүгенге балалар белән үз чорыгыздагы балаларны еш чагыштырасызмы һәм нинди аермалыкларны сез анда күрәсез? Чагыштыру күп була инде. Без 60-нчы еллардагы студентлар белән хәзерге студентларны чагыштырабыз. Biz yaş çaqtagı хәлләр белән хәзерге балаларның хәлен дә чагыштырабыз. Ләкин нәрсә дип әйтим, тормыш алга бара. Уңая бара. Тормыш начарламый, яхшыра бара. Бик зарланабыз, ләкин зарлансак та элекләрдән шактый уңай шартларда яшәйбез инде. Ансы да бар. Ләкин мәктәпләр үзләренең вазифаларын, тәрбияви вазифаларын да күбрәк эшләргә мөмкинлекләре бар. Класс җитәкчеләре белән эшләү җитеп бетми кебек. Менә хәзер класс җитәкчеләренә күпмедер өстәмә түләү турында сүз чыкты. Бу да файдага булыр кебек. Файдага булыр. Чөнки ул ай сайын 5000-не өстәмә класс җитәкчесе өчен алып торып, берни дә эшләмичә булдыр, эшләмичә йөри алмый инде ул. Эшләргә тиеш. Һәм нәтиҗәсе булыр, файдасы булыр дип беләм. Сезнең менә истәлек язмаларыгызда инде 1970 елларда ук республика бәйсезлеге турында менә шундый талпынышлар, идеялар алар яшәп килә иде дип искә аласыз сез. Менә мондый башлангычларда, мондый идеяларның башлангычында кемнәр иде ул? Кемнәр торды? Ниндирәк нигезләре бар иде бу сүзләрнең? Ул чорда олы зур Җәмәгать оешмасы дигән шуның дәрәҗәгә җиткән оешмаларны мин белмим. Ләкин без бит очрашабыз, кичәләрен утырабыз, туган көннәрендә утырабыз. Шунда сөйләшү китә, киләчәктә ничек булырга, кем булырга һәм башкалар. Шул чорда ук инде үзеңнең милләтең өчен, халкың өчен файдалы кеше булсаң әйбәт булыр дигәнне без инде сөйләшә идек. Мен Темир Шәрифович белән без бер чорда укыдык вузда. Ул институт бетергәч Мөслимгә кайтты, мин дә Мөслимгә кайттым. Кишләрен очрашкан вакытларда да без аның белән дә сөйләшкән чаклар булды. Үзебезне кем итеп күрәбез? Безнең җитәкчеләребез кем булыр? Без нишләп шулар арасында булмаска тиеш? Төслерәк сүзләрдә булды. Шулай була иде, һәм сөйләшә идек. Сезнең менә тәгълиматлар буенча мәгариф системасының нигезен 4 шарт билгели. Аның беренчесе матди техник база, икенчесе югары әзерлекле педагоглар, югары дәрәҗәле билим стандартлары һәм югары сыйфатлы дәреслекләр, һәм соңгысы алдынгы педагогик технологиялар. Шулай да инде сез лаеклы ялда булсагыз да мәгариф системасындагы яңалыклар белән танышып барасыз, кызыксынасыз. Әйтегез әле, менә бу сез китергән 4 шартның бүгенге көндә кайсылары дип әйтик, бик уңышлы эшләп бетми? Мәгариф системасының нормаль эшләүе өчен китерелгән шартлар булар бик яхшы. Тагы бер шарт әйтер идем әле. Норматив финансирование. Норматив. Финансирование әле ничә төрле принциптан эшләнә. Калдык принцип бар. Сугыш кирәк, сугышка әзерләнүгә акча кирәкме? Кирәк. Авыр промышленностьны үстерүгә акча кирәкме? Кирәк. Авыл хуҗалыгын үстерүгә кирәкме? Кирәк. Культураны үстерүгә кирәкме? Кирәк бераз. Күпме калды әле? Бераз бар. Менә шул калганны мәгарифкә җибәрик. Менә бу калдык принцип дип атала. Калдык принцип белән эшләнде моңа кадәр күпчелек очракта. Норматив финансирование ул әгәр дә һәр балага компьютер кирәк икән. Салык залмы күпме кирәк һәр балага? Һәр балага музыка инструменты булса кирәк. Моны спорт залда күпме инструментлар булырга тиеш. Моны да салыйк.
Токланудан инде шыгымнар булырга мөмкин. Моны да салыйк. Менә шушлардан чыккач күпме була? Нормасы күпме? Менә шул нормага җитештереп финансирование ясасаң, бу норматив финансирование була. Бу әйбер бездә җитеп бетмәде, һәм хәзер дә җитми. Күбрәк калдык принцибы белән. Калдык принцибы. Тагын анда бер әйбер бар. Тиешле, кадерлекле педагогик кадрлар дигән сүз бар анда. Әйе. Менә бу әйбергә минем хәзер гомумән мин рәнҗим бу мәсьәләгә, бездә бу мәсьәләнең хәл ителүенә. Бер дигән эшләп торган пединститут бар иде. Бер дигән укытучылар хәзерли иде. Мин физматта 40 елдан артык эшләдем. 150-дән артык математик укытучы хәзерли идек. 75-тән артык һәр елны физик укытучы хәзерли идек. Читтән торып хәзерли идек. Һәм бик матур итеп эшлиләр иде. Хәзер нәрсәгә калдык? Пединститут юк. КФУ дибез инде хәзер. КФУга бирелде бу бурычлар, ләкин уларны ничек үти? Тырышып үтиме уларны? Күңелен биреп үтиме? Әле күңелен бирмичә генә, кушканга гына мәҗбүри кылынамы? Тиешле кадәр укытучы әзерлиме? Мин әйттем 250-не әзерләйдек физматта гына. Хәзер физматта күпме әзерләргә укытучы урыны бирәләр, абитуриент. Математикларга 35, физикларга 25. Шуның белән ничек әзерләп чыгып булсын? Юк булмый. Бер 15-20 елдан элек укытучылар китеп бетә башлагач, яңалары килми башлагач, моны күрерләр, белерләр әле, ләкин соң булыр. Бу проблемадан дип әйтик, чыгу юлы бармы соң? Бар. Элек эшләргә кирәк. Институтны яңадан үз урынына ролына кайтарга кирәк. Матур итеп эшләр иде ул. Аның тиешле факультетлары үзләренең эшләрен башкарырга өйрәнеп беткәннәр иде. Һәм шуны дәвам иттереп, шуның кирәкле санда тиешле квалификациядә әзерләп чыгарсаң, әле мәгариф системасын тота алабыз, алга җибәрә алабыз. Татарстан дип әйтик, үзе генә башкарып чыга аламы? Без һаман да бит менә хәзер бүтән шул булмасын дәреслекләрнең стандартларын раслау, уку йортларының ачылышын барысында раслау безнең бит инде хәзер шул Мәскәүгә калды. Без мустақил рәвештә эшли алабызмы моны, юкмы? Эшли алабыз. Чөнки һәр бер республикада мустақил укытучылар хәзерләү институты бар. Уфада да бар, Чувашта да бар, Марида да бар. Башка республикаларда да бар. Ягъни ул аларда сакланып калды. Сакланып калды, алар бетермәде. Алар бетермәде. Башкортлар бер вакыт дәвамланып, ташлап бетереп куйганнар иде. Карал без хата ясадык дип, хаталарын төзәттеләр дә, кире кайттылар. Хәзер бер дигән эшләп ята укытучылар хәзерләү институтлары. Бездән генә тора, үзебездән генә тора, ашабыз да эшлибез, һәм тиешле кадерле укытучыларны кадерлибез. Моңа бер нинди дә Москва күрсәтмәс дә кирәкми. Моңа бары тик үзебезнең ихтияр кеше генә кирәк дип әйтәсез. Ихтияр кеше кирәк, һәм аңа кайтуына кирәк, хатаны тануына кирәк. Хата ясаганбыз дип әйтергә кирәк. Хата ясалды бит. Безнең халыкта шундый әйтем бар бит, егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дип. Әйе. Менә мин сезнең биографиягыз белән кабаттан әле танышып чыкканнан соң сезгә һөнәрләрегез бу тормышта чын мәгънәсендә 70-тән ким түгел дигән шундый бер фикергә килдем. Аннары бит русларда человек оркестр дигән әйтем дә бар. Ягъни сез тулы бер оркестрны тутарлык, бер үзегез тутарлык кешеләрнең берсе. Ни өчен әйтәм? Мәсәлән, сез укыган елларыгызда, мәктәп елларыннан ук, педучилище елларыннан ук үзегез җырлыйсыз да, үзегез музыка уен коралларында уйныйсыз, биюче дә, спорт белән дә шөгыльләнү һәм башкалар. Менә тормышта дип әйтик, менә сезгә күп шәхесләр белән дә очрашырга туры килә шушы юнәлештә. Сара Садыйкова, әйеме, аның ансамблендә, хорында җырлагансыз, Илһам Шакиров белән аралашкансыз, композиторлар безнең Ринат Еникеев һәм башкалар. Менә мондый аралашулар
башлангыч чорда дип әйтик, кешенең менә формалашкан, шәхес булып формалашкан чорында, алар сезнең тормышта киләчәктә нинди роль уйнады? Менимчә, бу әйбердә төп рольне уйнаучы беренче булып Минзәлә педучилищесы. Мин 7 ел мәктәптән соң Минзәләгә педучилищега бардым. Шуны тәмамладым. Анда безгә беренче курстан музыка дәресләре керде. Җыр дәресләре керде, рәсем дәресе керде. Мандолин да өйрәттеләр. Икенче курста скрипка өйрәттеләр. Өченче курста фортепиано өйрәттеләр. Шулай итеп мин музыка инструментларына Минзәләдә өйрәндем. Шул чорда инде мин авылга кайткач, кемнең гармоны бар, шуның гармонын уйнарга кызыгып бара идем, шунда уйнап кайта идем. Казанда укыганда шушы әйберләр миңа бик кирәк булды. Дом учителе бар иде Казанда. Шул кадәр әйбәт учреждение, бина. Җырчылар да әзерлиләр, биючеләр да әзерлиләр, драм түгәрәк тә эшли, хор да эшли, барысы да бар. Birazdan Sarapa хорына да җырлый башладым. Ул да бик якын булып китте. Бер вакытны Хаким Сәлимҗанов оештырды халык театры. Анда артистлар сайладылар. Бик күп сайлаганнан соң бер 25ләп кешене сайлап алдылар. Шуңа мин дә эләктем. Нәрсәдер сыйфатлар килгән инде. Бер вакытны опера театры хор өчен өстәмә төркемнәр ачады иделәр. Тикшерүләр китте. Мин бардым, тикшереп карадылар. Тавыш сәләтләре буенча опера хорына әзерлек группасына алырга ярый дип андан алдылар. 1 елдан артык анда җырлап йөрдем. Әле 25 сум акчага бирәләр. Менә шулай итеп барсы да үзеңнең тырышлык белә. Укытучы өчен барсы да кирәк. Мин Мөслим мәктәбенә эшкә кайткач, минем группам бар, төркемем бар, классым бар. Класс белән концерт әзерлим, класс белән төрле чаралар да уздырам. Һәм мәктәпнең хорында оештырдык. Мәктәптә драм түгәрәктә оештырып җибәрдек. Һәр ай сайын бер спектакль куябыз. Шунда бик актив йөрим. Алар миңа эштә шул кадәр файда бирде. Әйбәт. Мин аннан арып чыкмыйм. Стимул алам эшкә. Яңа көч алам. Ялгышмасам, әле бит заманында сезне Татарстан радиосына җырларыгызны да яздырганнар. Әйе. Алар саклана микән хәзер? Сездән сорарга кирәк инде. Татарстан радиосыннан сорарбыз әле. 20ләп җыр язылды вакытында. Шуның 7-се хәзер дә җырлый кебек иде. Минемчә, сез актарып карасагыз табарсыз. Үзегез кебек дип әйтик, бу очракта төрле яктан киң үсеш алган эрудициялы милли кадрларны, үзебезнең татар җегетләрен, кызларын бүген ничек тәрбияләр? Заманында Татар дәүләт университеты ачарга кирәк дигән сүз шактый актив йөрде. Шуны үстерү, булдыру өчен дип мин дә тырышып концепциясын эшләп йөрдем. 1-2 вариантын тапшырдым да югары оешмаларга. Татарстан журналына бер вариантын бастырып та чыгардым. Улай бернең кирәклеген беләм. Менә чит илләрнең хөкүмәтләренең бик матур эшләгәненә сокланабыз бит. Ләкин алар теләсә кемне куймый, хөкүмәт җитәкче итеп әзерлекле кешене куя. Менә минем укыганым бар. Франциянең Сорбонна университеты, Америка Кушма Штатларының Гарвард университеты. Күп кенә җитәкчеләрне шушыны тәмамлаучыларны куялар. Һәм шуларны тәмамлаучы элиталы кадр дип аталалар. Элиталы кадр ул теге элит ни дигән бездә дөрес аңламаган фикердә түгел. Элитал иң яхшы сыйфатлы дигәннән чыгып әйтелгән. Сайлап алынган элиталы. Менә шул элиталы кадрлар күпчелеге 80-90% шундагы җитәкчеләр шушы вузларны бетергәннәр. Бу инде үзеннәр үзе без бит милли университет идеясы белән янып яшәдек. Милли университетның булуы кирәк әлбәттә. Кирәк. Ләкин бер милли университет кына безнең татар милләтен коткарып калмый.
элиталык әзерләүдән. Без мисал өчен татар баласының безнең чорда, мин мәгариф министры булган чорның инде яхшы нәтиҗәләргә ирешкән чорда ел сайын 30 мең татар баласы татар мәктәбен тәмамлап чыкты. Без аларның күпмесен ала алабыз. 1000 тегендә, 1000 монда, 1000 монда дисәк тә шул 5-6-7 меңнән артык ала алмыйбыз бит. Димәк, әле безнең барлык вузларыбыз да татарча төркемнәрне хәзерләүне дәвам итәргә тиеш. Кайдада булырга тиеш ул, КХТда да, сельхозда да, ветеринарныйда да, строительный институтта да, һәм башкаларында да. Менә шулар булганда, барысы да алганда, безнең татар мәктәбен тәмамлаучылар үзенең белемнәрен, югары белемен үз телендә алачак һәм үзебезнең милләтнең тиешле, белемле, квалификациялы кадрлары артачак. Менә шулай итеп без милләтне, үзебезнең халкыбызның киләчәген тәэмин итә алабыз. Асыл абый, бик зур рәхмәт сезгә эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Иң мөһиме сезгә сәламәтлек телибез. Һәм халкыбызның мәгариф тармагының әле булачак, киләчәк уңышларына сөенеп яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт.